Шатлы катлаулы тема безнең бүген. Мөхтәрәм җәмәгать, шуннан башларга тиешмен, балалар, әйтергә тиешмен. Чөнки журналистика буенча белем ала торган уку йортларында да бу жанрларның һәрберсен берәр ел, ел ярым, икешәр ел дәвамында өйрәнәләр. Мәсәлән, очеркның үзен генә дә әдәби публицистик жанрларның берсе булган очеркны да яртышар ел буе лекцияләр тыңлап йөргәнебез хәтердә. Жанр дигәндә нәрсә соң ул жанр? Чыннан да менә жанр дип сөйләшәбез. Жанр гомумән журналистика ул иҗат. Шуннан башлыйк. Иҗат. Иҗат нәрсә? Иҗат ул әлегә кадәр булмаган, әлегә кадәр күрелмәгән, язылмаган, иҗат ителмәгән, сөйләнелмәгән, күрсәтелмәгән әйберне дөньяга таныту, бар итү. Һәм иҗат димәк ул нивелировкага буйсынмый. Безне шулай дип өйрәттеләр. Ленин бабайның шундый сүзе булган. Ленин бабайның кем икәнен карап табып белерсез. Менә иҗат өлкәсендәге бөтен сфераларга, өлкәләргә дә карый жанр дигән әйбер, жанрлар системасы. Театрда иҗат бармы? Бар. Димәгәндә дә жанрлар бар. Циркта бармы? Бар, чөнки ул иҗат белән бәйле. Эстрада, шоу юнәлешендә жанрлар бармы? Һичшиксез бар. Һәм әдәбиятта әлбәттә инде бар. Мәктәптә укыган балалар белә, роман, поэзия, драма дигән әйберләрне. Һәм димәк ки, безнең мәсәлән журналистиканы гына алган тәкъдирдә дә анда да жанрлар бар. Югыйсә без буталып бетәр идек. Еш кына шулай була да, мәсәлән, яшь бала, мәсәлән, мәктәп баласы урта яшьләрдә башлангыч, ул район газетасына мәсәлән мәкалә язарга уйлады ди, аның хисләре ташыган, ул тегесен дә яза, бер-ике күплек шигырь дә өстәп җибәрә, тегесен дә куя, монысын да куя. Бу һич тә дөрес түгел. Чөнки һәр нәрсәнең тәртибе, бүленеше бар. Менә жанр дигәндә, гомумән алганда, фәнни тел белән әйтсәк, ул нинди дә булса күренешне иҗади яктан тасвирлап, яктыртып биргән вакытта композицион, стилистик җәһәтен берләштерә торган бер инструмент, бер корал, эш коралы. Бу хәдәр башыгызны катырасым килми бергезендә, үсә аңларсыз, белерсез, гадиерәк кенә әйтеп аңлатырга тырышам. Безгә дә шулай аңлатканнар иде журналистика факультетында укыган вакытта. Мәсәлән, сезгә җир казырга кирәк. Әле мәкалә язарга түгел, җир казырга. Нәрсә белән казыйсыз? Катырак булса, көрәк аласыз. Шулай бит. Йомшаграк булса, көпшәгрәк булса, сәнәктә ярый. Бик йомшак булса, тырма белән генә дә эшкәртеп була. Без шулай эшли идек суган утыртканда мәсәлән. Үзебезнең авылда. Инде бик тә каты таушалган җиргә эләктегез ди, мәсәлән, шахтерлардан соң калган җир әйме. Андый җирдә инде отбойный молоток, теге шахтерларның вибра чүкечләре нәрсә дип аталу. Шуның белән булса да эшләргә туры килергә мөмкин. Менә монда да журналистиканы чагыштырганда сезнең яза торган темагыз нинди? Шуннан чыгып жанрлар сайланыла. Мәсәлән, мин бу вакыйганы редактор кушты. Мин журналист, мин газетада эшлим. Редактор кушты, бар Илдар язып кайт. Мин моны репортаж итеп тә эшли алам. Аналитик мәкалә итеп, бераз киңәйтеп, тасвирлап, фикерләремне кушып, анысында эшләргә мөмкин, редактор миңа кушса. Я булмаса, үземнең күңелемдә туды да, әйдәле менә мин моны әдәби публицистик юнәлештә, мәсәлән, нәрсә итеп дип әйтик, филитон итеп кенә язып бирәм. Чөнки мин аларны көләсем килә, әйме? Аларны мыскыл итәсем килә, я булмаса инде. Һич югы мыскыл итмәсәң дә, мәсәлән, филитон чарасы миңа күбрәк ошый ди. Ләкин инде соңгы вакытларда бу жанр нишләтер пассивлашты, җәмгыять үзгәрде. Шуңа күрә анда без әле аерым тукталырбыз. Тулайым алганда жанр дигән әйбер, менә җыеп кына әйткәндә, ул журналистның коралы. Журналистика жанрлары тулайым алганда төп 3 юнәлештә карала. Булар иң гади хәбәри жанрлар, информацион жанрлар, аналитик жанрлар, исеменнән күренгәнчә анализ дигән сүзгә бәйле, һәм өченчесе әдәби публицистик жанрлар. Информацион жанрларга керә, җыеп кына әйткәндә гади генә санап чыгам. Хәбәр, заметка дип атала инде, киңәйтелгән хәбәр, хроника, шулай ук репортаж, информацион әңгәмә, җәһәт сораштыру һәм хисап, отчет дип атала. Менә буларны әле эшли аңларсыз, алар барысы да матбугатта, интернетта бүгенге көндә киң кулланыла. Һәм шуңа күрә дә буларга һәрберсенә әһәмият биреп, аерым-аерым һәрберсе өйрәнелә. Иң гади ул әлбәттә без белгәнебезчә, ишеткәнебезчә хәбәр.
Мәсәлән, матбугатта языр өчен сез мәсәлән уйладыгыз ди, Сабантуйга язырга, я булмаса Сабыйга журналына, кайдыр икенче җиргә, Ялкынга бәлки уйлагансыздыр. Бәлки Татарстан яшьләренә яза торгансыздыр. Сезнең мәсәлән үзегезне зур итеп хис итәсез бит инде, менә бер кичә уздырдыгыз мәктәптә. Шул кичә турында язасыгыз килә. Ничек башлыйсыз? Фәлән көнне безнең авылда фәлән урта мәктәбендә, менә авылыбызның шушындый кичәсе булды. Менә бу инде хәбәр. Менә бу хәбәр, моны җиткерергә мөмкин. Бу тамашачы өчен, укучы өчен реципиент дип атала инде, үскәч белерсез. Журналистика булыпга кирип киткәннән соң. Ул һәркемгә кызык, менә бу кулланучыларга, аудиториягә. Димәк, бу хәбәр. Аны менә шулай итеп язып бирергә мөмкин. Һәм икенче төрле киңәйтебрәк язырга да мөмкин. Киңәйтелгән хәбәр дигәндә нәкъ шул күздә тотыла. Безнең фәлән мәктәбендә фәлән кичә булды. Анда Саратовтан кайткан менә шушындый делегация катнашты. Киңәйдеме хәбәр? Киңәйде. Бу инде киңрәк. Матбугат ветераны районнан килгән фәлән абый чыгыш ясады. Безнең мәктәбебездә озак еллар эшләгән Мәгариф ветераны фәлән апа ялкынлы чыгыш ясады. Менә бусы инде тагын да киңәйтелгән. Һәм ул болай диде. Укучылар тегеләй булай яхшы кеше булырга кирәк, фәлән булырга кирәк. Менә бусы тагын да әйбәтрәк, әйме? Киңәйтелгән хәбәр булды бу. Һәм менә монда хәбәри жанрларга килгәндә, җыеп әйткәндә бер таләп бар. Нәрсә ул? Син, журналист, яза торган кеше, хәбәрче булсын, кем булса да, кызыксына торган кеше булсын, язгалый торган, әйме? Ул төп мондый сорауларга җавап бирә. Кайда? Кайчан? Нәрсә? Иң беренчесе кайда? Безнең авылда, клубта, мәдәният йортында, безнең мәктәптә. Кайчан? 3нче көнне, теге атнада, кичә, бер ай элек. Бусы инде оператив хәбәр булмый, бусы соңарганрак була. Бер ай соңга калган буласыз. Я булмаса, мәсәлән, узган атнада, азагында, җомга көнне. Нәрсә булды? Менә нәрсә дигән инде шушы вакыйганың үзе. Менә шуны сез тасвирлап язып бирәсез, бер-ике сүз белән генә язсагыз хәбәр, киңрәк итеп мин бая сөйләгәнчә фәлән апа чыгыш ясады дип киңәйтелгән хәбәр, репортаж итеп яза аласыз. Бу көнне безнең мәктәп матур итеп бизәлгән иде. Анда Россия флагы җилферди, әйме. Анда фәлән кешеләр, төгән кешеләр килгән иде. Очрашу булды Әфганстан сугышы ветераннары белән, мәсәлән. Я булмаса, Бөек Ватан сугышы батырларын искә алдык. Безнең бабайлар турында сөйләдек. Рефератлар укылды, тегесе булды, бусы булды. Менә бусы инде репортаж. Репортаж нәрсәсе белән аерыла? Ул кайнар издән торып языла. Менә әле бара ул вакыйга, ә син шуның эчендә кайныйсың. Телевидение булса, бигрәк тә ул утышлы бит инде, ул менә бөтен әһәмиятен, тәмен, төсен тутып бирә ала шушы вакыйганың. Әгәр дә ул мәсәлән радио икән, тавыш, фоник яктан без аны ишетәбез, әйме. Нинди вакыйгалар булганын, интершум дигән әйбер бар, аны ишетәбез. Кемдер җырлап җибәрә, музыка бар, ниндидер фоник бизәлеше була бәйрәмнең, яңгырашы. Әгәр дә мәсәлән интернетта икән, шулай ук син үзеңнең кесә телефоны белән төшереп, шушыны репортаж рәвешендә бирә аласың, туры эфир рәвешендә. Һәм башкалар. Җыеп әйткәндә, менә бу информацион жанрлар ул вакыйгаларны яктырта һәм аларны кыскача беренчел мәгънәдә, беренчел әһәмиятен тамашачыга шушы вакыйганың җиткерә. Бая сөйләгән формулага кайтабыз. Җирне нәрсә белән казыйсың? Сиңа көрәк җайлыракмы? Сиңа сәнәк әйбәтрәкме? Аерыла бит, әйме? Менә хәбәри жанрлар ул бая әйткәнебезчә ниндидер вакыйганы тиз генә укучыга, тыңлаучыга, телевизор караучыга җиткерә торган әйбер. Әдәби публицистик жанрлар бу менә вакыт белән бик үк бәйле түгел. Мәсәлән, искерми торганрак әйберләр. Ниндидер зарисовка бер кеше турында, мәсәлән, тасвирнамә. Менә шундый абый бар, сугыш ветераны. Без аның бер көнен алабыз да тасвирлыйбыз, я булмаса, сугыш вакытында нәрсәләр эшләгән, кайларда яшьлеге үткән, нинди хезмәт куйган. Менә бу зарисовка. Я булмаса, очерк. Очерк шулай ук бу искерми һәм тузмый торган әйбер. Мәсәлән, кемнеңдер яктыртып яздык икән, мәсәлән, 60нчы еллардагы очеркларда әле бүгенге көндә бик яхшы чыганак булып хезмәт итә. Чөнки аны балалары укый, оныклары укый, оныкларыннан соң дәвамчылары укый. Менә шушындый ягы белән аерыла. Әдәби публицистик жанрлар. Мәсәлән, очеркны әйтеп уздым, әйме. Ул шәхеснең тасвирлый торган әйбер. Кешенең хезмәт юлын, тормыш юлын, аның уйлануларын, аның эшкә мөнәсәбәтен шәхесне ачып бирә торган әйбер. Бик катлаулы шактый жанр ул. Шуңа күрә дә бөтен кеше дә очеркларда яза алмый. Ул гомереңдә берничә генә булырга да мөмкин. Очеркист булып китсәң, мәсәлән, син гомер буе аны язып эшләргә мөмкин, ләкин анысы да әле бик катлаулы мәсьәлә. Фельетон
Әйткәнемчә, бу жанр хәзер ничектер җәмгыять үзгәргәнгә күрәме, ул кулланылмый, Совет заманында бик актив жанр иде. Чаян журналында мәсәлән бик эш басыла иде. Бу нинди дә булса җитешсезлектән көлеп, шушы җитешсезлекне тәнкыйтьләү юлы белән языла торган бер әйбер. Һәм күренеп тора бит инде менә караганда ук бу информацион жанр түгел. Монда ниндидер механизмнар икенче. Журналистның тасвирлап язып бирә торган әйбере икенчерәк. Мәсәлән, мин фельетон язган вакытта аны һич кенә дә инде информация итеп бирә алмыйм. Булар бөтенләй катма-каршы әйберләр. Жанр дигән сүзгә төшенчә биргән вакытта мин әйткән идем, нинди дә булса күренешнең, вакыйганың, без бит инде вакыйгалар тема белән эш итәбез, журналистның төп коралы информация, тема, вакыйга, аргумент, факт. Менә шулар белән эшләгән вакытта без аны композицион яктан аермаларын, стилистик яктан аермаларын сайлап эш итәбез дидек. Буларны әлбәттә сезгә аңлауга хәзер әле читенрәктер. Үземә дә җиңел түгел. Ләкин сез яши, эшли буларның ничектер менә күп буыннарның хезмәт җимеше буларак системага салынган эш икәнлеген аңларсыз, төшенерсез дип уйлыйм. Аналитик жанрларга без әле кирмәгәнбездер дип уйлыйм, анысына тукталырбыз. Менә әдәби публицистик жанрларда нәрсәләр бар? Памфлет, очерк, фельетон, эссе. Менә эссе соңгырак елларда килеп кирде ул безгә күрәсен Көнбатыштан кирде булса кирәк, һәм Рафаэль абый Мустафин, күренекле язучы, Җәлилне өйрәнгән язучы, безгә әйтә иде. Эссены без нишләптер бик авырлык белән язабыз, то ли от того, что мы мелко плаваем в философии дип җибәрәдер, ул русчарак сөйләшә иде. Бәлки чындандыр, менә шулайдыр, біз фәлсәфә җәһәтеннән бик теге тирән белемебез булмаганга күрәдерме? Эссе ул менә шундый бик фәлсәфәгә якын, уйлануларга, фикерләүгә корылган жанр дип беләм. Һәм аны шулай ук бик бөтен кеше дә язып бетерә алмый. Ул инде әдәбият юнәлеше. Менә әдәбиятның журналистика белән, публицистика белән килеп тоташкан ызандаш бер мизгеле, бер моменты. Нәкъ менә шуңа күрә әдәби публицистик жанрлар дип атала да инде алар. Нәрсә, кайда, кайчан, ничек? Менә монда ничек килеп керә? Монда аналитик жанр дигәндә исеменә салынган анализ бар. Ниндидер бая сөйләдем, бит журналистның төп коралы информация, факт, аргумент. Мәсәлән, ниндидер вакыйга булды, вакыйга. Менә шуларны алганнан соң ниндидер берсен сайлап алдым, бик күңелемә тиде. Мәсәлән, биоши, ниндидер тема. Мәсәлән, каядыр бер авылда кортлар, бал кортлары үләйме? Темамы бу? Тема бу. Бу бик катлаулы тема. Менә шуны мин язарга алындым ди. Хәзер мин нишлим? Мин информация генә бирмим бит. Чирмешән районының Карачишмә авылында, мәсәлән, минем туган авылым инде, умарта кортлары үлә икән. Мин шушыны гына язсам, бу информация гына булыр иде. Кемнәндер кирип анда сорашып алсам, әйе, минем дә 3 баш анда 3 уя кортларым шушылай харап булды дип әйттеләр ди. Бусы киңәйтелгән хәбәр генә булды. Анализ нәрсәдән гыйбарәт соң? Мин интернетка керәм. Мин кемнәндер умарта корты тотучылар белән сөйләшәм, бер беләгенә түгел, тегеннән сорашам, моңардан сорашам. Китаплар алып карыйм, бәлки ниндидер, ник үләсең бу кортлар? Ниндидер шир бармы, нәрсә бармы, нәрсәдән үлә, нәрсә ярамый икән? Менә бу очракта район белгечләре белән дә элемтәгә чыгам әле. Районның терлекчелек бүлеге белән мәсәлән, я булмаса шушында умарта корты тотучылар белән. Алар бит инде мәсьәләне тирәнрәк белә һәм үзенең фикерен әйтә. Аларның фикерен дә мин алам, кулланам, алар белән дә сөйләшәм һәм шушыннан соң анализ ясыйм. Чагыштырам бу фактларны, менә буларны тизеп куйдым име? Карыйм, монда булай булган, монда булай булган, монда булай булган, шулайрак. Безгә укыганда әйтәләр иде, менә журналистның һөнәре аның тикшеренүченекенә дә ошаган, милиционерныкына да ошаган, юристныкына да ошаган дип. Шуңа күрә дә журналист һөнәре, профессия ул бик катлаулы, ул берничә өлкәне тоташтыра һәм берләштерә. Журналист ул барды да язып кайтты гына түгел, ул әз генә философ та булырга тиеш, күпмедер дәрәҗәдә шагыйрь дә булырга тиеш. Ул аналитик та булырга тиеш, психолог та, философ та, педагог та булырга тиеш күпмедер дәрәҗәдә. Менә шушыларның бөтенесен һәм әлбәттә ниндидер бер өлкәне, авыл хуҗалыгымы, сәнгать юнәлешен язамы, промышленностьны язамы. Я булмаса, менә IT технологияләрне тасвирлыймы дип әйтик инде. Менә шушы өлкәне алгач, шушында эшләгәч, ул барысында күз уңында тотырга, шушыларны чамаларга белергә тиеш. Шуңа күрә дә бу профессия шактый кызыклы һәм сирәк профессия. Аңа безнең заманда да күп кешеләр тартыла иде, һәм бүгенге көндә дә шулайдыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә инде аны блогер дип
юнәлеше дә барлыкка килде, алай дип тә уйлыйлар, ләкин алар барыбер килеп кушылмый. Икесе ике юнәлеш булып кала дип аңлыйм әле мин. Нәрсә әйтергә мөмкин тагын? Менә аналитик жанрларны әле санамадым, бугай әйтеп үтим. Булар янында бар: корреспонденция, күзәтү, обзор, рецензия һәм аналитик мәкалә. Менә төп юнәлешләр шулар. Аның хәзер инде мин укып чыкканга 30 ел гомер узды җәмәгать, шуңа күрә мин укыганда бер төрлерәк укыган идек. Хәзерге яшьрәк кешеләр килсә икенче төрлерәк аңлатырлар. Ләкин кануни төп юнәлешләре барыбер шул булып кала. Өстәлгәндер анда, мәсәлән, интернет киңлекләр, журналистиканың шушы тарафы нәрсәдер керткәндер әйме. Аларын башка яшьләр сөйләр, ә менә төп юнәлеше шушы булып кала. Корреспонденция дигәндә мин әйттем бит, менә балкортлары ни гүлде ди, мәсәлән. Кайттым, шушыны өйрәндем, тикшердем, мин корреспондент буларак кайттым. Алдым, я булмаса камера белән кайтаммы, диктофон белән радио өчен сөйләтәмме, блокнот белән генә кайтаммы, мин барыбер менә шушының материалны әзерлим. Тикшерәм, фактларны ачыклыйм. Һәм менә шушы анализга үзенә керә инде. Күзәтү дигәне дә шактый кызыклы. Мәсәлән, миңа бирделәр ди, Мәйдан журналының мәсәлән 1 еллык саннарын, я булмаса ярты еллык әйме. Һәм мин шуңа күзәтү ясыйм. Нишлим? Танышып чыгам, укып чыгам бөтенесен, әйбәтләп фикерләремне язам, кимчелекләрен язам, үстенлекләрен, яхшы якларын күрсәтәм. Җитәкчеләр белән дә сөйләшеп алам, нәрсәләргә басым ясарга дип. Менә бу була инде күзәтү, обзор, обозрение. Һәм рецензия дигәнен беләсез, бу бәяләмә. Бу нинди дә булса әйбергә рецензия язу. Монда безгә бик еш кына әйтәләр, аңлаталар иде, һәм дөрес булган ул. Мәсәлән, спектакль карадым ди. Хуш авылымны карадым, мәсәлән, хәзер барайым Камал театрында. Миңа бик ошады ди. Мин нишлим? Рецензия язам. Рецензия язган вакытта һичшиксез күрсәтергә кирәк, әсәрнең авторын онытмаска кирәк, режиссерын, төп рольне башкарган актерларны, я булмаса икенче пландагы рольләрне кем сезгә ошады икән, мәсәлән, аларны. Шулай ук, мәсәлән, әле начар булмый сәхнә осталарын күрсәтсәң дә, аны бит әле сәхнәгә спектакльне чыгарганда реквизит цехы бар, тегесе бар, монысы бар, гример бар. Аларын да күрсәтәсең икән, бигрәк әйбәт, аларның уңышын да калку итеп тасвирлап бирә аласың икән. Һәм эш менең белән генә бетми. Менә бер акыллы журналист әйткән иде миңа, исән савал ул, шагыйрә кеше, мин аны бик хөрмәт итәм, Асия апа Юнусова, ул булай дигәне, рецензия язган икән, мәсәлән, шул рецензиядан актер, артист синең мәкаләңнән, синең язмаңнан үз өчен ниндидер бер файдалы әйбер алырга тиеш. Шушы тәнкыйтьтән үзенә кирәкле кулланма алырга тиеш. Менә шулай булганда гына рецензия үзенең төп таләбенә җавап бирә дигән. Бик кызык сорау, рәхмәт. Мин кичкенә чакта булганда түгел, кичкенә чакта шагыйрь булырга хыяллана идем. Шагыйрь булып, китабыңны тотып кайтсаң иде туган ягыңа дип язган Равил абый Фәйзуллин. Һәм әлхәмдүлилләһ шөкер, минем ул хыялым тормышка ашты. Менә минем шигырьләр китабым дөнья күрде. Менә алар бар. Һәм мин аны әле сезгә бүләк итәчәкмен. Кемгә икәнен соңрак әйтәм. Аллага шөкер. Һәм аннан соң инде зуррак үсә төшкәч, мин шигырьләрдән килдем журналистикага. Чөнки район газетасына язмаларымны җибәреп тора идем. Анда миңа әйтәләр, шигырь белән генә укма, язып кара әле менә бер хәбәр. Үзегезнең яшь хәбәрче буларак мәктәптә нәрсәләр була, әйме. Шуннан да мин кирип киттем, бөтен әйберләрне язгалап тора башладым. Авылда нәрсә булган? Менә шулай итеп әз-әз генә кичкенә шушындый мәкаләләрдән мәктәп дәфтәренең битенә языла бит ул гадәттә. Шушылардан башланды, китте. Шулай итеп, мин инде үземнең журналист буласымны урта сыйныфларда белә идем һәм максатчан рәвештә шуңа әзерләндем. Күрәсең, журналистика ул, менә әйттем бит, мин журналист булган шәхес ул киң кырлы. Ул бераз гына тегесен дә эләктерә, бераз гына монысын да ул әдәбиятны да белергә тиеш, ул тарихны да чамаларга тиеш, этнографияны да, психолог да санап үттем инде бая. Менә шушы сыйфатларга өстәп ул күпмедер дәрәҗәдә галим, менә шушындай барысын да булдыра ала торган кеше. Шуңа кызыкканмындыр мин, менә шул һөнәрнең универсальлегенә, ул һөнәрнең шундай эрудициягә тартым булуына, юнәлүенә. Ахырсы шуңа күрәдер дә мин бу өлкәне сайлап алдым һәм шул өлкәдә эшлим. Һәм яшь чактан шуңа кызыкканмындыр. Анарсын ул бит инде аралашулар белән бәйле. Журналист ул һәр вакыт вакыйгалар үзәгендә, ул тегендә барып керә, монда килеп чыга. Шуңа күрә мин менә сәхнәдә эшләгәндә дә каядыр, мәсәлән, Сабан туе алып барам икән, Россия Сабан туен алып баручы буларак. Мин анда журналист күзлегеннән дә карап йөрим нәрсәдер. Илһам абый Шакировлар, Әлфия Павзаловлар белән йөрдек 2001 елларда гастрольләрдә. Мин инде журналист буларак та нәрсәдер элгәләп, каләм учына төрткәләп барам, ул дәфтәрләрем тора минем. Һәм шулар нигезендә мин истәлекләрдә язгаладым аларның китапларына, Илһам абыйга да, Әлфия апага да.
Иң яраткан китабым нинди? Күрәсең, Коръән Кәримдер иң яраткан китабым, ләкин мин аны бик еш укыйм дип мактана алмыйм. Чөнки пәйгамбәрнең хәдисе бар, дөрес үзеңә зыянга булса да дөресен сөйлә ди. Мин инде югай берне бар дип әйтә алмыйм, әмма менә шуңа омтылырга кирәк, аны өйрәнергә, яратырга, укырга. Билгеле булганча мин бит инде Коръәннең тәрҗемәсен укып чыккан идем татар телендә тавышландырып, озвучать итеп. Тавышын язган идек татарчалаштырып, шуңа күрә мин аны бик яратып эшләдем ул хезмәтемне. Бер ай дәвамында укыган идек, шунда мин аның татарча эчтәлеген ничектер аңладым, төшендем кебек. Ул иң зур, иң мөһим күркәм китапларыбызның берсе, безнең яшәүнең конституциясе. Моннан тыш әлбәттә мин бик яратам үзебезнең авторларны, Мөхәммәд Абый Мәһдиевне, Әмирхан Еникинең китаплары миңа бик тансык. Аяз Абый Гыйләҗевнең әсәрләрен бик яратам. Булар менә чын татарча, чын матур тел белән язган кешеләр. Әхәт Абый Гаффарны шунда кертергә мөмкин. Бөтенесен кемнедер онытып калдырсам, мәсәлән, гаеп итмәсеннәр. Менә шул әйтелгән авторларны аеруча яратам, башкаларсын да теләп яратып укыйм. Вахид Имамовны, мәсәлән, Нәбира Пәгыймәтдинованың әсәрләрен, Мәдинә апа Маликованың әсәрләре һәм башкалар. Хобби, менә инде өлешчә генә әйтеп үттем, вакытым булганда мин менә шундый документаль фильмнар карарга яратам. Документаль кино ул менә шулай ук безнең әдәби-публицистик жанрларның бер юнәлеше. Документаль кино һәм документаль хикәяләр, документаль повестьләр бар. Менә телевидениеның, журналистиканың шушындай әдәби-публицистик тармагы дип әйтәсем килә, бая әйтергә тоткан булганмын. Менә шуларны карыйм. Әйткәнемчә, менә ай турында, космос турында, диңгез, инкүлекләр, инопланетяннар, чит планета вәкилләре, әһелләре. Менә алар миңа барысы да кызык, вакытым булганда шул һәм әлбәттә яхшы музыка тыңлау. Музыка дигәндә мин вербаль сүз белән бәйле музыка түгел, ул гади музыка, музыка үзе генә. Инструменталь музыка, классик музыканың инструменталь заманча эшкәрт аранжировкалар белән менә шундыйларын тыңлыйм һәм аларны тыңлаганда ял итәм. Чөнки музыка ул җанга иң кыска юл, ул кешегә ял бирергә сәләтле. Субханалла, бик зур рәхмәт мондай фикерегезгә. Ничек өлгерәсең? Тырышасың инде ничектер. Менә бит вакыт ул 24 сәгать, ләкин менә минем бик яхшы бер дустым бар, Айдар Гыймади, без бергә укыдык. Ул Яшьләрнече Сабантуй газетасында мөхәррирдә булып эшләгән. Менә Айдарның укыган вакытта шундый яхшы сыйфаты бар, минди сумкама китап салып йөрим ди. Чөнки журналистикада укыганда тагын бер кат кабатлыйм, бик күп китаплар бирәләр. Анда чит ил әдәбиятында укырга кирәк, рус әдәбиятында, тарихы, татар әдәбияты тарихында укырга кирәк. Чит ил журналистика тарихын укырга кирәк, рус журналистика тарихын укырга кирәк, һәм татар әдәбияты журналистика тарихында укырга кирәк. Алар барысы да хезмәтләр белән бәйле. Менә алар китаплар, басылган китаплар, шушы фикер хәзинәсен башыңа тупларга, җыярга кирәк. Һәм ничек өлгерергә? Семестр бит ул фәлән ай, ул үтә дә китә. Менә шул вакытта мин шуннан бирле кисәмдә сумкамда йөритәм берәр китап. Хәзерге вакытта мин дә яшермим, әнә сумкамда тора. Сослонгер дигән китапны укып маташам. Фирдәүс Зариповны укыгай. Фирдәүс Хуҗин. Менә шулай итеп укыйм. Җай булган сайын, ләкин менә ул җай бик булып бетми шул. Ничектер чират көткәндә, мәсәлән, каядыр утырасың име, метрода, я булмаса башка җирдә, вакыт бушка узмасын өчен алдың, укый барасың, мәсәлән, 5-6 бит кенә укысаң да, син инде нәрсәдә сеңдереп куйдың, белемнең чираттагы порциясе синең зиһенеңдә дигән сүз. Аннары җай булгач, икенчесен укып аласың. Менә шулай укырга тырышам. Менә мин тәкъдим итәм, мәсәлән, Мамадыш районының Усали авылында урманнан шүрәле килеп чыккан. Мөмкинме бу? Мөмкин, нишләп булмасын. Ул авыл клубында, мәсәлән, күренеп алганда, кешеләрне куркытып каядыр югалган. Икенче көнне сез тау башына шуырга чыккан вакытта каршыгызга килеп чыкты ди. Сез аның белән аралашып киттегез. Куркыныч түгел икән ул, булай бик ни прикольный дяденька дип әйтикме, созданиеме. Менә шул прикольный зат белән сез нинди әңгәмә үткәрер идегез? Ул нәрсә дип җавап бирер иде? Сез нинди сораулар бирер идегез? Мин мәсәлән күз алыйм инде кайбер сорауларын, хәтта ишенмим ул, ничек ул анда урманда нәрсә белән туклана?
Көзләрен, кичләрен ничек күңелсез түгелме аңа? Мәсәлән, шундыйрак сорау бирелгән һәм ул нәрсә дип җавап бирә. Менә шушы әңгәмә рәвешендә сорау, җавап, сорау, җавап, сорау, җавап менә шулай иттереп язып килегез. Мәсәлән, бер 5 сорауыгызга сезнең ким дигәндә, мәсәлән, бәлки 10 булыр. Шул сорауларга ул җавап бирсен.